булганлыгы белән, татарлыгы белән дөньяны киңәйтеп яшәгән шагыйрәне тәбрикләү өчен сәхнәгә Бөтен дөнья татар конгрессының Әлмәт бүлеге җитәкчесе, инде менә 5 ел дәвамында иҗат белән шөгыльләнүче яшьләргә Клара Булатова исемендәге әдәби премия бирүче Ильяс Рәхимҗан улы Салиховны чакырып калабыз. Рәхим итегез. Көтүче кеше сөйлей башласа туктый алмый бит ул. Шуңа күрә инде мин үз теләкләремне һәм әйтәсе сүзләремне укып китәргә булдым, Клара апа. Хөрмәтле Клара апабыз. Бөтен дөнья татар конгрессының Әлмәт бүлеге сезне чын күңелдән олуг юбилейгез белән тәбрик итә. Үзе исән чагында аның исемендәге премия Чишмә булган 2 том сайланма әсәрләр җыентыгы бастырып чыгарган хатын-кыз шагыйрәләр бик сирәк. Сез Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре. Әлмәт шәһәренең мактаулы шәкесе, укытучы шагыйрә, әнә шундый шәкес. 50-дән артык китап авторы, йөзләгән укучыда ана телебезгә, әдәбиятыбызга мәхәббәт тәрбияләгән мөгаллимә, үзе язганнарны гына түгел, классик әдәбиятыбызны яттан белүче бердән-бер менә чечен дигән сүзне әйтеп уздылар, чечен шагыйрәсез. Үзегезнең иҗатыгыз аша халкыбызда туган телебезгә, милләтебезгә мәхәббәт тәрбияләвегез, телкәм күңел хәзинәбезне югалтмыйча халкыбызга кайтаруыгыз, ныклы кәламегез белән кешелекле савыктыруыгыз, дөньяга ям өстәвегез өчен рәхмәт сезгә. Ходай сезне саулыктан, иҗат дәртеннән, тормышка яшәүгә булган мәхәббәттән аермасын. Гаилә җылысын, балалар, аныклар бәхетен тыеп, иҗади кызларның уңышына сиенеп яшәүгезне теләп калабыз. Сәхнәдә Әлмәтем халык бию ансамбле, җитәкчесе Нәркис Харисов.
ансамблі қызлары қандай егіттері. Қол шабу сәлемлейміз достар. Енді Клара апабызны тәбриклеулеріне девам етіп, музыкаль бүлек алып келген қонағымызны сәлемлейсіміз келе сәхнәбіз төрінде Инсаф Исламов. Рәхим етіңіз. Шағирлік те, пейғамберлік кебек биріле бары Құдай тарафынан. Шағир яза, қаурый қалам алып, фәриштәнің оппақ қонатынан. Шул қаламын көк нұрына манып, ақ қағазға юллар тізе-тізе. Халық көңіліне бара шағир, мең-мең ғазапларға түзе-түзе. Клара ханым, мына шу узган гомерегездә сезнең бик күп кенә андый газаплар да булгандыр, шатлыклы мизгелләр дә булгандыр. Бүгенге көндә сезгә теләгебез шушы иҗат чишмәгез соекмасын. Үзегезнең бер шигыренә менә хәзер җырлап китәбез. Ул күңелемә язлар кайтты дип атала. Күңелегездә кыш да булмасын, күз дә булмасын, һәр вакыт язлар кайтып торсын. Роберт Андреев музыкасы күңелемә язлар кайтты. Клара Булатова сүзләре. Niler bulda iken көңіліме, көз алдымнан кетмей бірігінен, ұшыратсам да өзіні кештен гіне, аңға қадір сақнап ілгірен, ұшыратсам да өзіні kişten güne amma kader sana elgere Sinen bilen yazlar koyttu mima Jırlar kilde yazlar orkalı Gele başka şaşılıp gitti dünya Gele başka şakının balakadı Gele başka şaşılıp gitti dünya Gele başka şakının balakadı Кең қырларға шықсам ялғыз жүрмейм, қыр юларымыз жырға теңменем. Yollarında yoldaş cırhanı kıyaş, oylarında yoldaş sinemenim. Yollarında yoldaş cırhanı kıyaş, oylarında yoldaş sinemenim. Uçratsam da özünü kişten güne Bana kadar sana ülgürem Yollarımda yoldaş cırhan kıyaş Uylarımda yoldaş sinminem Uylarımda yoldaş sinminem Роберт Андреев. Инсаф Исламов.
Клара апа бір китабының кіріш сүзінде өзі турында жырлый білмейм деп язған еді. Ә бит аның шигырьләре өзі жыр кебек. Аларның ішке бір мұңы, күйі бар. Шулай булмаса, бір білмеген студентканың қыңғыраулар шигыренә композитор Марс Макаров күй язар иде микән? Ә хәзер әйдәгез, Зилә Сәримова башкаруында әлеге җырны тыңлап үтик әле. Қыңғыраулар. Orman ortasında yeşil üzende Kıngıravlar, kıngıravlar jilde dirbele Kıngıravlar, kıngıravlar, kıngıravlar Zenger bigrekte, zenger sağış uyatalar Ağlar yürekte Zenger sağış uyatalar Ağlar yürekte Xətirlədə qınqıravlar Miңа birəvnің Qınqırav şəşəkləridəy Zəngər күзләрін Ayrılaşdık, ayrılaşdık, ayrılaşdık Yıllar boyuna Zəngıravday zəngər күзләр Qaldı uyumda Qınqıravday zəngər күзләр Qaldı uyumda Qara orman ortasında yeşil üzende Qınqıravlar, qınqıravlar jilde dirbele Qınqıravlar, qınqıravlar, qınqıravlar Zenger qaraşlı Eytigişin işi qabat izlep tabası Eytigişin işi qabat izlep tabası Qınqıravlar, qınqıravlar, qınqıravlar Zenger bigrekte Qınqıravday zenger күзләр Qaldı yürekte Qınqıravday zenger күзләр Qaldı yürekte Qınqıravlar Devam etəбез dostlar. Клара Булатова аяклы тарих, ул легендар шәхес. Иҗат гомерендә ниләр генә күрергә, кемнәр белән генә аралашырга насыйп булмый аңа.
Шуларның иң яктысы һәм күңелгә сеңеп калганы ул шагыйрь Хәсән Туфан белән Шишәнбикә Клара Булатова арасындагы мөнәсәбәтләр фәлсәфи автобиографик кыйссаны, риваятны хәтерләтәдер. Әлеге хисләр инде дәвамланып чапмый, абынмый, сөртенми, үз моңы, үз көе белән генә ага. Бу ике олпат шагыйрь арасында булган романтик хисләр мәхәббәтне матди тормыштан өстен куялар. Шагыйрә ул хисләрне кешеләрнең күңелләрендә генә сакланырга тиешле изге һәм югары хис итеп аңлый. Гайбәтләрдән өстен, батырлыкка тиң сөю мәхәббәт итеп таный. Ярый әле җырым тына белми. Мөхәммәд Нур Хөсәенов көе, Клара Булатова сүзләре. Башкарып җырлый Рамил Илалдинов. Каршы алабыз. Қалғаны болса әгер тоқталып, минем жеріне ничек сүйіміне пайдан білер иде мұхалып. Минем жеріне ничек сүйіміне пайдан білер иде мұхалып. Яшьлегімнің зәңгәр ертесінде тілегенім бары хыялда. Шынға ашмай қалғаны болар иде, яры әлі жыр бар дөньяда. Шынға ашмай қалғаны болар иде, яры әлі жыр бар дөньяда. Бу күңелгә ниндей мизгел килми, өметсезлек тигән көннәрдә. Яры әле җырым тына белми, ирек бирми җаныга сүнәргә. Яры әле җырым тына белми, ирек бирми җаныга сүнәргә. Ирек бирми җаныга сүнәргә. Рәхмәт, Бикзат. Чәчәкне талап алды Рамил, молодец. Хәтер йомгагы тәгәри дә тәгәри. Әйдә, тәгәри бирсен, тик өзелмәсен генә. Хөрмәтле шигърият сөючеләр,
Күрәсез, хәтер дигәне күпләрне искә төшерә. Үткәннәрне барлый, киләчәккә дәшә. Үткәннәргә күз салып, бары тик матурлык кына күрәбез икән. Димәк, дөрес яшәлгән, дөрес эшләнгән. Инде сүзне юбилярның үзенә бирергә вакыт җитте. Хөрмәтле Клара апа, рәхим итегез. Сүз сезгә. Туганнар, шул кадәр акыллы эшләгәннәр, рәфтарлары да, алып баручылар да. Мине микрофоннан мәхрүм иттеләр. Безнең җитәкчебез ул байтакылар эшләгән Нур Әхмәдиевтің бер акыллы сүзе бар иде. Ул геләйтә иде: "Кайда йөри була туа, шунда инде буза туа. Я котырып буран куба, я яңгыр килеп куя." Бүген яңгыр яуды, мин аны хәерлегә юрадым. Хәсән Атуфанның бер шигъри хатында бар иде шундый юллар. Исегнәме безнең тәүге адым, яңгыр ничек матур сибелде. Хәерлегә шуны юраладың, чын күңелдән иде шикелле. Чынлап та көзге яңгыр, ләйсән яңгыр, җирнең пычрагын юып, йөзен юып үткән икән, әйдәгез без аны хәерлегә юрыйк инде. Һәм хәерлегә юрыйк, минем бүген акыллы эт кебек тыныч кына тыңлап утыра алуымда. Минем төп кодам Асап кода. Безнең авылның Нәдердің имамы хатыйба. Нәдердәге кичәдән соң үләтте. Мөхәммәд пәйгамбәрнең хәдисләрендә шундый сүз бар ди. Аллаһ Тәгалә әйткәндей, мактаучының үзенә ком сигез дип әйткәндей. Ходаем, әгәр мин бүген мине мактаган бөтен кешенең күзенә ком сибә башласам, оныгым йорт сарга җыенганда заказ белән кайтартырга тиешле комның бер төге дә калмас иде бит. Сез мине бик мактадыгыз. Мин бер катлы кеше. Мин һәр әйткән сүзгә ышанып, чынлыкта мин шундый микәнне дип утырдым. Һәм яңадан тусам да, укытучы булып туып, шагыйрә булып яшәр идем. Мин рәхмәтле дә була беләм. Ходай насип итсә, алда гомер булса, бергә булык туганнар, бердәм булык. Мин бик рәхмәтле сезнең һәр барыгызга, шушы залны торып утыручы тамашачыларга, һәм мәктәптә эшләп, укучы балаларны матур итеп әзерләп килгән үземнең хезмәттәшләремә, муаллимләргә, муаллимәләргә. Мин туганнар барыгызга рәхмәтле. Сез мине гомеремне озайттыгыз. Инде Ходай кушса, калган гомердә дә иҗат итәргә язсын. Бергә булык, бердәм булык. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Рәхмәт, Клара апа. Без сезнең белән шиксез горурланабыз. Киләчәктә дә каләмегез көчен, тәнегез егәрен, җаныгыз илһам чыганагын югалтмасын. Гел кояшка карап, һәр көн алга барырга язсын сезгә. Инде, дуслар, килеп, тагын бер музыкаль бүлегебезне кабул итеп алыгыз әле. Барлык бүгенге тантанабызның кунакларына, дусларыбызга, каләмдәшләребезгә һәм әлбәттә инде юбилярыбызга бар тик аңа гына бүген атап, тагын бер музыкаль бүлеген җиткерергә ашкынып торучы җегетебез. Бик күп төрле бәйгеләр лауреаты. Үзебез яктан чыккан егет, шушы яктан, шушы туфрактан без дип җырлап, Казан кадәр Казаннан килеп җиткән Марат Файрушин. Шушы яктан, шушы туфрактан без
Жете қалса күзге бір яқпас. Таллар жырлап, шишмәләр шыңлап, Янкілер йыллап ұзатар. Таллар жырлап, шишмәләр шыңлап, Янкілер йыллап ұзатар. Таллар жырлап, шишмәләр шыңлап, Янкілер йыллап ұзатар. Шушы яктан, шушы туфрактан біз Шитте йөрсәк шуңа күрәдер. Шишмә шыңлап, янкілер йылап, Таллар жырлап төшкә керәдер. Шишмә шыңлап, янкілер йылап, Таллар жырлап төшкә керәдер. Шишмә шыңлап, янкілер йылап, Таллар жырлап төшкә керәдер. Якта безнең эзләр калсын, мирас булып килер яшьләргә. Шушы яктан, шушы туфрактан без, шул туфракта ясын яшәргә. Шушы яктан, шушы туфрактан без, шул туфракта ясын яшәргә. Шушы яктан, шушы туфрактан без, шул туфракта ясын яшәргә. Шул туфракта ясын яшәргә. Шул туфракта ясын яшәргә. Марат Хайрушин. Рахмат. Бөтен алкышларга тулы. Чәчәкләргә, матур сүзләргә, теләкләргә тулы бүгенге очрашуыбызда инде кызганычка каршы үзенең азагына да якынлашып килеп бара икән. Барчагызга да хәерле, саулык, сәламәтлек булсын. Барчагызга да тыныч, имин дөньялар телибез. Барчагызга да жан тынычлыгы телибез. Югалтуларсыз киләчәк теләп, бүгенге очрашуыбызны ябыклап, киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз дибез. Юбилейгіз мүбәрәк болсын.